Эфирда одна информацион программасы белән Саба дулкыннары телевидениесе. Хәерле кич, исәнмесез. 22 март, җомга киче бу. Атна алып килгән яңалыклар хакында безнең иҗат төркеме әзерләгән материаллардан белерсез. Алар хакында кыскача. Алар бер-берсен һәм президентны сайлады. Сайлауларның соңгы көнендә районыбызда Зиннатуллиннар гаиләсенең никахы рәсмиләштерелде. Гаилә яшәсә, ил яшәр. Район үзәк китапханәсе бәйгедә җиңгән гаиләләрне тәбрикләде. Саба районы тәҗрибә алмашу мәйданчыгы. Сәләтле балалар мәктәбендә заманча инициативалы укытучыларның Onyx 2024 форумы башланды. Иң элек сайлау нәтиҗәләре хакында. Участок сайлау комиссияләренең 100% беркетмәсен эшкәртү нәтиҗәләре буенча дәүләтнең хәзерге башлыгы Владимир Путин 87,28% тавыш җыйды. 76 миллионнан артык сайлаучы дәүләтнең гамәлдәге башлыгы өчен тавыш бирде диде. Бу саннар турында Россия үзәк сайлау комиссиясе рәисе Элла Памфилова. Сайлауларның беренче көне һәм Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннахановның тавыш бирүе хакында әзерләнгән сюжетны без сезгә узган җомга чыгарылышында тәкъдим иттек. Район башлыгы үз гражданлык позициясын белдерергә сайлауларның беренче көнендә үк һәм иң беренче булып килде. Илебезнең бүгенге көн шартларында дәүләт башлыгын сайлау зур җаваплылык, киләчәк тормышның якты булуын һәркем тели диде ул үзенең төп фикерен белдереп. Саба районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов икенче көнне тавыш бирде. 2486 номерлы сайлау участогында безнең иҗат төркеме дә эшләде. Саба арена бу көннәрдә сабаларга сайлау участогы буларак хезмәт итә. Биредә районның 24-86 номерлы сайлау участогы урнашкан. Гомумән алганда 15-17 март көннәре аралыгында район буенча 40 сайлау участогы эшләп, райондашларыбыз аларда Россия Федерациясе президентын сайлап, үз тавышларын бирә. Сайлауларның икенче көне 16 мартта Саба арена сайлаучылар өчен иртәнге сәгать 8-дә ишекләрен ачып җибәрде. Тыңгысыз авыл кешесендә иртәнге яктан ук мөһим эшләрен бетереп кую гадәте бар. Шуңа күрә биредә төшкә кадәр ишекләр 1 минутка да ябылып тормады. Район башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов та нәкъ шушы участокка беркетелгән сайлаучы буларак үзенең гражданлык бурычын үтәде. Аның өчен бу сайлаулар ышанычлы ил башлыгы белән тагын да максатчан юнәлешләр булдырып, алга карап халыкка хезмәт итәргә дигән баскычның беренче адымы булып тора. Беренчесен әйтер инде, без бүгенсендә барыбызда сайлау участокларына килеп, үзебезнең тавыш бирү. Ул безнең бурычыбыз, илебезнең киләчәген сайлыйбыз. Икенчедән, безнең барлык регионнарга да илебездә үзләренең социаль-икътисади үсешен булдырырга бөтен мөмкинлекләр бар. Нас проектлар эшләп килә, федераль программалар эшләп килә. Алар берсе дә бетмәде. Безнең республика әлеге программалардан читтән калмый. Бу программалар белән куллану буенча үзебезнең илебездә лидер рәтендә, үзебезнең районда да күп кенә эшләнә бу программалар буенча. Республика программаларыннан тыш зурларына әйтеп китсәк, 500 орынлык мәктәп төзелде. Бүгенге көндә тагын бер зур проект тормышка ашып килә. Социалистик центр төзелә башлады. Моңарчы үзебезнең кан системасы авырулары белән, йөрәк авырулары белән читтә дәваланса, Арчага җибәрелсә, Казанга җибәрелсә, хәзер инде шушы үзәкләр беткәч, алар бөтенсе үзебезнең районда дәваланачак. Өстәвенә әле үзебезнең чит районнарда монда үзебезнең Сабага килеп, шушы үзәктә дәваланачак. 24-86 номерлы бу сайлау участогында комиссия рәисе Марат Захидуллин. Ул эш барышын ныклы контрольдә тота. Татарстан Республикасы буенча үзәк сайлау комиссиясына үз участогыннан саннар статистикасын җибәреп, хисап биреп бара. Байлар Сабасы бистәсендә урнашкан 24-86 номерлы сайлау участогында менә икенче көн рәттән инде Россия президент сайлаулары дәвам итә. Безнең бу участокка 1532 сайлаучы теркәлгән. Шуннан кичә 700дән артыгы, ягъни 50% килеп сайлады инде. Бүген менә 10 тулуга да карамастан 200гә якын кеше килеп сайлады. Халык бик теләп һәм актив катнаша дип әйтер идем мин. Бигрәк тә яшьләр килә. Яшьләр күп бу участокта теркәлгән. Беренче сайлаучылар 74 кеше бар безнең. Шуның менә 40ка якыны килеп сайлады. Калганнарын бүген көтеп калабыз инде, чөнки бит контингент студентлар бүген кайтса, бүген килер дип көтәбез. Шулар арасында безнең өлкән яшьтәгеләр дә бар. Менә кичә килгән безнең бер ханым 82 яшьлек,
Ул килеп, сойлап, үз теләкләрен җиткерде безгә. Гаилә елы уңаеннан бит инде конкурсларда каралган бу сойлауда. Бу конкурсларда да халык бик актив катнашып, фоткаларга төшеп, теләп катнашалар дип әйтер идем. Сайлауларга килү, аларда катнашып үз тавышыңны бирү бик мөһим гражданлык позициясе. Балалар бакчасында тәрбияче булып эшләүче Миләүшә Хөснуллина да шулай ди. Бүген ул сайлауларга улы белән килгән. Фирдус студент. Мондый сияси чараларда икенче мәртәбә катнашуы. Сайлауга килдек. Шулай ук машина уйнату акциясында да катнаштык, браслетлар да алдык. Бүгенге сайлауда иң лайыклы президент сойлансыны инде, дөньялар тыныч булсын дип, шундый теләкләрдә калабыз. Быелгы елга, ягъни гаилә елына бәйле рәвештә сайлауларга гаиләләре белән килүчеләргә конкурста катнашу мөмкинлеге дә тудырылды. Моның өчен аларга тавыш биргәннән соң махсус беләзекләр тапшырылды. Һәм гаиләләр аларны киеп, ВКонтакте социаль челтәрендә тиешле хэштегларны күрсәтеп, гаилә фото конкурсына кушылырга тиеш. Бүләкләр саллы. Сайлауларның 3 көненә 3 машина. Сабалар да бу конкурстан читтә калмый фотоларга төштеләр. Сабадан Мөбәрәковлар да гаилә белән күмәк фото ясадылар. Беренче тапкыр килделәр, аларга бик кызык булды. Бергәләп сайладык гаиләбез белән. Алла бирсә, дөньялар тыныч булсын, барысы да әйбәт булсын. Главный, илләр тынычлансын. Барысы да әйбәт булыр, Алла бирсә. Сабадан Зәлия Айрат Шагиевлар гаиләсе Россия президентын сайлауга айрыша дулкынланып киләләр. Алар бүгенге тормышларыннан бик канәгать. Хөкүмәт программасында катнашып торак алганнар. Без былтыр яшь гаиләләр программасында катнаштык. Безгә хөкүмәт инде субсидия ярдәм итте яшь гаиләләр буенча. Шул үзебезгә шул акчага ярдәмендә инде без үзебезгә квартира алдык. Бүген сайлауларга нинди күңел күтәренкелек белән килдегез? Күңел бәйрәм шикелле, үзебезгә сайлауларга килдек. Ошарда халык бәйрәм шикелле булырга тиеш инде ул. Татарстан Республикасында сайлау хукукына ия 3 миллионга якын кеше яши. Шуларның 23211 безнең Саба районына туры килә. Теманы дәвам итәбез. 17 март Россия Федерациясы президенты сайлауларының соңгы көне байлар сабасы кызы Ләйсирә Галявина һәм лесхоз егете Илназ Зиннатуллиннар өчен гомерлеккә истә калырлык булды. Аларның никахы рәсмиләштерелде. Гаилә елында гаилә белән сайлауда бу көннәрдә бәйрәмгә әйләнде. Бүген сезнең иң бәхетле, иң истәлекле көнегез. Илназ Зиннатуллин белән Ләйсирә Галявинаның никахын тантаналы теркәү ил өчен мөһим датага, Россия Федерациясы президентын сайлауга туры килде. Яшь парлар теркәлү датасын алдан планлаштырган. Илназ Эшмәкәр Ләйсирә районара социаль фондында хезмәт куя. Яшьләр илебезнең киләчәге өчен битараф түгел. Аларны уртак мәхәббәт белән бергә ватанпәрвәрлек хисе дә берләштерә. Безнең язылышу көнебез шул кадәр матур бурылыш алды. Гомеребезнең бу көнне истәлекле якты итәсе килде инде. Һәм инде язылышу көнен уйлашканда район ЗАГС идарәсенең сайтына кирдек тә инде анда үзегезнең язылышу көнен сайлау көнендә теркәй аласыз дигән мәгълүматны күреп киңәшләштек тә инде һәм дәүләт хезмәтләре порталында үзебезнең гаризабызны калдырдык. Район ЗАГС идарәсенең җитәкчесе Шафикова Гөлнара Илдаровна аны кабул итеп, безнең теләгебезне хуплады. Бик рәхмәт аңа. Без инде Илназ белән Инстаграмда таныштык. 2 ел буе шулай итеп бер-беребез белән танышып, сашып йөргәннән соң мәхәббәтебезне законлы рәвештә рәсмиләштердек. Без инде икебез дәгән Сабада үстек, Сабада яшибез, әтиеннәребез дәгән биредә гаилә корып, лайыклы хезмәт куйдылар, куялар даган. Без дә инде яхшы мәктәпләрдә укыдык, сәнгать, спорт үзәкләрендә шөгыльләндек. Без инде икебез дәгән 3 балалы гаиләләрдән әтиен-ярыбыз кебек матур тату гаилә булып яшәсәк, без бик бәхетле булыйк. Мөнәсәбәтләрне имзалар белән ныгытканнан соң яшьләр балдаклар алмашты. Гаилә башлыгына беренче гаилә документын, никахны теркәү турында таныклыкны ЗАГС идарәсе җитәкчесе Гөлнар Шафикова тапшырды. Әти-әниләр, туганнар котлавы да бәйрәмнең дулкынландыргыч мизгеле. Илебезнең киләчәген билгеләүче, дөнья күләм әһәмияткә ия җәмгыяви сәяси чара, сайлаулар Россия Федерациясы президентын 8нче тапкыр сайлау белән әһәмиятле булса, менә безнең гаилә өчен
балаларыбызның никахларын рәсмиләштерү белән истәлекле булды инде. Гаилә янында булуы безнең өчен аеруча да күңелле. Без инде шундай матур, чынлап та бай булган, төзек булган Саба районында яшибез. Һәм шушы районда яшәүебез белән чиксез бәхетлебез. Үзебез дә шушында гаилә корып, балалар үстереп, бик бәхетле гомер итәбез. Моның өчен районыбызда бөтен мөмкинлекләр булдырылган һәм балаларыбыз да шушы мөмкинлекләрдән файдаланып, безнең үрнәктә бәхетле, матур гаилә төзеп, аны лаеклы итеп алып барсалар иде. Кызымның шушындый тырыш егеткә кийгә чыкканына сөк күңелле шатланам. Әле минем бүгенге көндә бер генә улым бар иде. Хәзер ике булдылар менә. Кияүм инде ул район күләмендә танылган эшмәкәр буларак беләбез. Тырышып эшли, үз эшен яратып башкара. Инде алга таба да алар үз эшләрен икәүләшеп, бергәләшеп дәвам итәрләр. Кызым да үзе белгән пешерү эшләренә белән мәгълүм инде, тортлар әзерләй. Киләчәктә аларның семья гаиләләре шулай тырышып гомер итәрләр инде, Алла бирсә. Менә без ирем белән 3 бала тәрбияләп үстердек. Без дә бездә үрнәк гаилә идек, без бик әйбәт яшәдек. Балаларны да шул үзебез шикелле матур итеп яшәсеннәр дип инде теләктә калам. Килемнән Ләйсәрәне беренче күрүдә шул ошаттык, бик уңган, бик булган, яхшы гаиләдән. Бик бәхетле. Өченче төпчек малайны илендердек, Аллаһка шөкер. Шибез яшибез, үзебезнең өебездә инде, Аллаһка шөкер, тормышларыбыз да әйбәт. Бик бәхетлебез бүгенге көндә. Җитәкчелек исеменнән Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов мөрәҗәгать итеп, яшьләргә көн күрештә аш-су бүлмәсендә кирәкле техника, тәмле бүләкләр тапшырды. Без бүген менә бөтенебез дә шаһит инде. Безнең Зиннатуллиннар семьясы кырылып китте. Аларга без беренчедән шушы бүгенге булган мәхәббәтегез сез саклап, Алла бирсә, озак еллар барысыз дип әйтәсем килә инде. Сезгә исәнлек, саулык, сәламәтлек, бөтен изге булган теләкләрне телибез. Шәхсән үзем исеменнән Саба башкарма комитеты җитәкчесе Марат Рашатович Ишниязов исеменнән, Саба муниципаль район башлыгы Раис Нургалиевич Миннеханов исеменнән сезгә аларның җылы сәламнәрен җиткерәм. Киләчәгегез якты булсын, тормышларыгыз җайлы булсын, уңайлы булсын, бөтенесе үзегездән тора. Инде һәрбер семьяны ныгытып тора торган безнең балаларыгыз булсын, теләкләребез шул, Алла бирсә. Улларны хөрмәт итеп, кешеләрне белеп, матур гына иттереп, сезгә озын гомер теләп калабыз. Исәнлек, саулык, хәерле сәгатьтә никахлашу көнегез сайлау көненә туры килде. Инде үзегез матур гына иттереп, инде сезгә бирелгән хукук белән файдаланырсыз дип ышанып калам. Сез шундый ук үзегез шикелле патриотик балалар тәрбияләп, аларны дөрес юлга бастырырсыз дип ышанып калабыз. Безнең татар халкының гореф-гадәтләрен тәртипле рәвештә җиткереп, бөтенебез бергә матур иттереп шушы дөньяда яшәргә ясын безгә. Исәнлек, саулык сезгә. Min sinem bardı yarana, min diline uzana, yerenin yarasına, koşattızlar sazana. Min sinem bardı yarana, yarattı tatlı razım, izleme şimdiden sevgiyle, sinirlik bile ya. Гаилә ул җылы учак. Учак янына аның әгъзаләре җыела. Гаилә ни кадәр нык булса, аннан килгән җылылык та шул кадәр көчле була диләр. Яңа төзелгән Зиннатуллиннар гаиләсе аның мәгънәсен яхшы аңлый. Чөнки алар күркәм гаиләдә яхшы үрнәк күреп үскән балалар. Әби-бабалары Рания һәм Ринат Гомәровларның да гаилә корганына 50 ел. Без бүген
50 ел гомер итәбез. Балаларга да шушылай безнең шикелле матур итеп, озак гомер итүләрен телибез. Бер-берсен аңлап, санлап, яклап, хөрмәт итеп, матур итеп яшәсеннәр. Менә бездән теләкләр шул инде аларга. 8 оныгыбыз бар. Менә беренче оныгыбыз олы тормыш юлына аяк басты. Бер-береңне аңлап, күп вакытты сизрәк булсаң, шулай әйбәт килеп чыга. Бик матур яшисең. Аллага шөкер, менә бик матур яшәдек. Бер-беребезне аңлап яшәдек, хөрмәт итеп, шулай яшәсәң була. Мин әнисенең сүзенә кушылам. Авыртмыйча матур гына яшәүләрен телим инде. Алга таба бәхетле киләчәкне бергәләп сайлыйбыз дигән шигар астында яңа гаилә Россия Федерациясе президентын сайлау өчен участокка үтте. Яшьләрдән соң әти-әниләре, туганнары да үз тавышын бирде. Кулга беләзекләр тагылгач, гаилә белән бергә сайлыйбыз бәйгесендә катнашу өчен уртак фотога төштеләр. Кеше язмышында иң мөһим, кирәкле һәм аерылгысыз урынны аның гаиләсе алып тора. Ә гаилә ул үзе бер кичкенә генә ил. Аны яратырга, якларга, тугры хезмәт күрсәтергә һәм буыннар чылбырын дәвам итәргә кирәк. 17 март көнне Саба балалар китапханәсендә гаилә белән әкият илендә бәйгесенә нәтиҗә ясалды. Конкурска кабул ителгән 21 эш арасыннан иң яхшылары дип табылган гаиләләргә бүләкләр тапшырылды. Чарадан Гөлшат Галиакбарова сюжеты. Гаилә белән әкият илендә видео бәйгесе күренекле театр артисты якташыбыз Шәүкәт Биктимировның тууына 95 ел тулуга багышлап игълан ителгән. Әкиятләр аша гаилә кыйммәтләрен ныгыту, үз милләтеңә, үз халкыңа, туган телебезгә мәхәббәт тәрбияләүне максат итеп куйган бәйгедә иң тәвәккәл иҗади гаиләләр катнашырга алынган. Байлар сабасында яшәүче Хәлиловлар гаиләсе кызлары Мәлике яраткан шалкан әкиятен өйрәнгәннәр. Өйрәнү дә, видео форматта эшләү дә безгә бик ошады диялар. Безнең кызыбыз бу әкиятне бик ярата. Шуңа күрә шушы әкиятне бергәләп башкарып чыктык. Без әлеге конкурсның халык әкиятен яхшы башкару дигән номинациядә шалкан әкиятен күрсәттек. Менә гаиләбез белән бергә аны уйнап күрсәттек. Мондый конкурслар безнең гаиләне тагы да берләштереп җибәрде. Мондый конкурслар тагы да күбрәк булып торсын. Бала белән булгач уйнарга яратам. Бу гаиләне чынындагы якынрак берләштерә, якынайта. Мондый шөгыльләр безнең үзебезгә дә бик ошый. Бәйге җиңүчеләрен Саба районы мәдәният бүлеге җитәкчесе Рөстәм Заһидуллин тәбрикләде һәм бүләкләде. Кеше бит сорый, китап укучы бармы соң ул хәер дип. Бар һәм аны китапны бөтен кеше дә укый алмый, чөнки уку ул бик зур хезмәт сорый. Китапны укый белемле кеше һәм китапханәгә йөри тырыш кеше генә. Алар бөтен кешелек була алмыйлар инде. Шуның өчен сезне шушы сафларда, китапхана сафларында көтеп калабыз. Бер кайчан да эзне суытмагыз. Монда төрле чаралар булып торачак. Быел инде әйткәнемчә шушы гаилә елы буларак игълан ителгән буларак гаилә елы уңаеннан чаралар тагы да күбрәк булачак. Саба үзәк китапханәсендә заманча ремонт ясалганнан соң монда бик күп мөмкинлекләр барлыкка килде. Мәсәлән, зур экран аша бәйге җиңүчеләренең конкурска тәкъдим ителгән эшләрен бергәләшеп карарга мөмкин булды. Җиңүчеләр әкиятне сайлау, өйрәнү, видеога төшерү вакытындагы күңелле, кызыклы мизгелләрне искә алдылар. Кәкре коен тирәткән әсәрен, әкиятен сайладык. Бу әкиятне төшергәндә кызык моментларда булгалады инде безнең. Яңа гына кор яткан вакыты, хайран гына туңып, Шәмәлдән юлында без шушы әкиятне төшердек. Өйдән үк киенеп барасы булганга инде безнең макияжда бар иде, мыеклар ясалган. ГАИ хезмәткәрләре тарафыннан да туктатылып инде кызык кына маҗараларга туры килдек. Әмма дә ләкин без мондый бәйгеләрне бик яратабыз, бик кабул итәбез дип әйтәбез инде. Бик теләк белдереп катнашабыз. Гаилә белән әкият илендә видео бәйгесенең җиңүчеләре халык әкиятен иң яхшы башкаручы, танылган әдипнең әкиятен иң яхшы башкаручы, иң яхшы видео бизәлеш номинацияларында бүләкләнделәр. Аннары Саба балалар китапханәсе китапханәчесе Илсияр Шакирҗанова гаиләләр өчен китапханә буенча экскурсия оештырды.
Кише Байлар Сабасының Сәләтле балалар мәктәбендә заманча инициативалы укытучыларның 12-2024 форумы башланып китте. Форумны оештыручылар кунакларны иртәнге якта ук каршы алды. Катнашучылар үзләренә презентация ясап, якыннан танышканнан соң чараның тантаналы ачылышы булды. Анда район башлыгы Рәис Миннеханов та катнашты. Наше будущее в ваших руках, потому что номер один – это дети. Есть дети, есть населенный пункт, есть страна. Но ожидаемое и будущее зависит, как мы воспитаем этих детей и к чему мы это научим их. И вы уже знаете, у нас в республике объявлено год науки и высокие технологии. Мы в действительности должны быть всегда лидерами и первыми. А без учителей это никогда не будет. И в один день это мы никак не сделаем. Алга таба заманча мәктәптә дәресләр үткәрүнең интерактив проблемалары темасына Мәскәү дәүләт университеты профессоры, Рәсәйнең данлыклы педагог-психологы Вячеслав Букатов белән укулар үтте. Ораторлык осталыгы һәм халык алдында чыгыш ясау буенча мастер-классны Татарстан Республикасының атказанган артисты Фәнис Җиһанша уздырды. Текст белән эшләүне ничек кызыклырак итәргә дигән сорауга җавапны укытучы, методист, педагогика магистры, халыкара онлайн дәрес бирүче, дәреслекләр авторы Антон Гин белән эзләделәр. Форум фикер алышу, тәҗрибә уртаклашу, профессиональ ял итү квизы, мастер-класс, заманча дәресләр күрсәтү белән әле бүген дә дәвам итте. Аннан әзерләнгән репортажны без сезгә киләсе программабызда тәкъдим итәрбез. Көн белән төн тигезләште, димәк, язгы яңа ел Нәүрүзне бәйрәм итәр көн җитте дигән сүз. Сезне 24 март көнне Байлар Сабасының Аргамак картодромында булачак Нәүрүз бәйрәме һәм ярминкәгә чакырабыз. Бирегә сату белән районыбызның авыл хуҗалыгы предприятиеләре һәм эшмәкәрләр чыгачак. Сәгать 9-да Нәүрүз һәм ярминкәгә рәхим итегез. Алдагы минутларда исә узган елгы бәйрәмне хәтердә яңартырбыз. Март айының яңгырлы иртәсе дә райондашларыбызны куркытмаган. Ярминкә була дигән хәбәр аларны бирегә алып килгән. Урам буенча пешен, салам, утын, ашлык тиелгән КАМАЗлар тезелеп киткән. Аннары башка төр товарлар тәкъдим итүчеләр урын алган. Кемдер ит тирәсендә кайнашты, кемдер балык тирәсендә мәш килде. Ел сайын киләбез бергә. Хәбәрләшәбез без. Хәбәрләшәбез. Карарга да чыктык, булган әйберне алырга да чыктык. Буткалары бик тәмле була. Файдалы, тәмле дип шуңа чыктык инде. Бер елга җитә. Язгы шырга кергәндә тавык шибешләр алырга җыенганда ашлыкларга да сорау арта. Пешен, салам да бетеп китәргә мөмкин. Ярминкәдә арпа, бодай, un, пешен, мәсәлән 1500 сумга тәкъдим ителде. Тәмтемнар да сатып алучыларны битараф калдырмады. Ифтарда чәй эшәр өчен бик яхшы булды әле дип, шәмәдән прәникләрен сөенә-сөенә алдылар. Иртә белән үк килдек. Ничә төрле дип әйтим микән инде. Bir 12 türlü 13 türlü prəniklər var. Özü uraza vaxtda dip durmuylar, kişi ola. Kiş bilen avaz aşırğa bik təmli prəniklər. Yumşaq. Özüm şunda işləgəştin biləm. Prəniklər bik təmli. Qozanda da satabız, Qozanda da zirə kubalalar. Ярминкәдә үз шәхси хуҗалыгында җитештерелгән товар продукцияны да сатарга мөмкин иде. Юсуф Алан авылына Мөдәрис Галимов авыл кешесе тырышып эшләргә дә үз продукциясын сата да белергә тиешти. Мәсәлән, литр ярымлы шешәләрдәге сөтне алар 100 сумга тиз арада сатып та битерде. Менә монда сыер сөте дә бар, кәҗә сөте дә бар, носкилар. Менә алып битерделәр инде почти монда. Сметаналар алып килдек инде. Авылда тырышып яшәсәң бөтен нәрсә дә аклый үз-үзен. Бай, матур яшисен, тырышлык кирәк, эшләргә. Районыбызда җитештерүлүче сөт, май продукциясының киң ассортименты да сатучылар тарафыннан тәкъдим ителде. Аны хуҗабикәләр тиз арада сатып алдылар. Сатулар бик әйбәт бара, безнең майыбызны, сөтләребезне бик яратып алалар халык. Иртә баштан килеп басты, халык сразу килде безгә. Безнең янга бүгенге бәйрәм белән халыкны котлыйбыз, үзебезнең район халкын. Елларыбыз имин булып, күкләребез аяз булып, җәйләребез мул булып, бар халыкта сау сәламәт булып, исән-сау яшәргә насыйп булсын.
Тилеші районы Көкші ауылынан келген умарташы Нияз Әсәбержанов сату үшін балының көп түрін алып келген еді. Умарташылық аларның ғойлы ақынәрі. Хатыны Гүлия ханым умарташылық продуктларынан натураль косметика жетіштіру білен де шүғіллене. Біздің енді семейный ғойлы династиясы деп айтегенде ғойлы умарталығы әтияни білен ішлейбіз. Әтияни алар умарталықта ішлеген ғұмыр бойы 40 елдан артық. Мен шуларға еріп, мен де кеттім, енді мына қазіргі уақытта 300 баш умарта тежесі бар. 3-4 жерде умарта тұтабыз енді. Тілеші районда білелер. Бізде енді 3 түрлі бал енді. 3 түрлі бал, әлләні қатлы бал сортлары жоқ. Шәшек балы, орман балы, юке балы енді. 3 түрлі шол. 3 умарталықтан 3 түрлі бал бұлайынды біздің. Но әне шондай пирға білен қатшыққан балар андайлар бар енді. Башқұрт балы білен біздің балының айырмасы жоқтыр ол, потому что просто башқұртларының ілегеліктен келген бренд енді ол. Башқұрт балы деп айтылған бренд. Мына қазіргі уақытта біз өз умарташылар, Татарстан умарташылары шол Татарстан балы деген бренд үстінде ішлейбіз, рекламаларын мұшында шондайрақ нелер алып барабыз, іш алып барабыз. Натуральный косметика шолай өзіміз ішлейбіз, өзіміз жетіштірәбіз, ясыбыз, акцент ясыбыз шол бал, хамыл марташылық продукциялары қошылған натуральный косметика енді міне бұлар. Шолық мұна сабынлар, кремлар бар енді, бальзамлар, аларға бүтін үстіне де міне бал, балауыз, прополис қошылған. Шондай натуральный нелер ішленілген. Ошық мишығына ерминкеде ерген қалық әкірінде бұтқа пішірушілер янына көшті. Хәммында келушілер зор-зор қазанларда бұтқаларының пішіп шығуын 4 көз білен күтіп тұрды. Мұна біз енді сағат 7 артында мұндашқа келген едік. Бұтқалар ауыл советінен, мұна 4 түрлі бұтқа. Майларына бек көп салып пішірәбіз. Отынларына әрбірі біз өзіміз ап келеміз енді пішіру үшін. Бұтқалар бек тәмлі, мұна көргеніңізше халық енді көптен күтіп тұра. Ошарға әлі міне бір әзгіне бір тары бұтқасы пішіретін, шоңа көре бұтқаны бөліп болмай. Бүтінісі бірге пішкеннен соң бөліп, тәмдәп ошарға ясын. Йылдағы іші бүгін біздің 4-ші бұтқа, бүтін бұтқаны бірге бұлғатып, шойтырып пішіре тұрған мұсында ойырым болды. Башқа йылында біздің 3 күні қозан пішәдір еді. Нихаят бұтқалар пішіп шықты. Тәмлі, мойлы бұтқаларны шират тұрып, санаулы минутлар ішінде олып та бітерділер. Әти әни әбі бабайлары білен шыққан балаларға да, бұтқа да, бейрам да бик ұшады. Мен Нұрыз бейрамға шықтым, әбі бабай. Бұтқа тәмлі болды. Onları beyram sahne yanına köştü. Ulusu kişisi sahne yanına gelip medeniyet hizmetkarları sahneleştirgen burungu yılanı qoradı. Kış babay bilen kış ebi hakimlikni yazını alıp gelüşü Nevruzbike'ge birge kışkını da tilemediler. Kış sınaşıdan sonra ise barabir Nevruzbike'nin şinguı ilan etildi. Beyramga gelüşüler için türlü oyunlar da iştirilgan idi. Bolalar oyunlarda katnaşıp meşgildiler. Olaraklar ger көтерді, qol güreştirdi, şaşk oynadı. Gümümen bugün şıpşın yazını qarşılav buldu da. Erten yağmur yağdı, әкишке yılğalarda indi, taşular taşıdı. Hürmetli televizor qarawçılar, bizning Otna informatsion programmasi şunun bilen oxirina yaqinlashdi. Topshiruvimizni ekranlarda ko'rsatiluvchi siltama qobatlab qoriy olasiz. Navruz muborakbod, illar tinish, har kunimiz bayram bo'lsin deb biz sizning bilan sog'lashamiz.